Көтмәгез, сезне кемдер бәхетле итәр диеп. Ул әкиятләрдә генә ниндидер мискин золушкаларны принцлар килеп коткарып, бәхетле итәргә, шул авыр язмышыннан арындырырга тели. По факту уже бәхетле елмая торган шат, канәгать кешене тагын да бәхетле итәсе килә. Чөнки син беләсең, менә синә комплимент әйтәсең икән, ул рәхмәтле була. Ә безнең татар халкы ничек? Күлмәң матур икән. Ой, распродажа буенча алдым инде. Бу әйберне тәмле пешергәнсең. Ой, бу юлы уңмады, минем обычный фәләнрәк була инде, менә или минем әнинеке күпкә тәмлерәк, менә аны ашап карагыз әле, пожалуйста. Рәхмәт әйт, куан. Ирең үзеп бирә икән, әйме сукмактагы ромашканы шуңа әйт. Нинди матур чәчәк дип ихластан, причем кыланып түгел. Өстенә алыштырдым уже. Как минимум шул ромашканы әйме төкерергә өстенә, аны таптап китәргә яки тагын бер нәрсә эшләргә аның варианты бар иде. Юк, сине уйлап шуны өзеп бүләк иткән бит әле әйме. Ә кайбер хатын-кызлар нәрсә эшли? Хризантем бүләк итәсең, рәхмәт. Или акча әрәм итеп, нигә миңа чәчәк аласыз? Лучше акчалата бирегез. Блин, шат бул, рәхмәт әйт. Уже алганнар синнән киңәш сорап тормаганнар.